Түшүрүңүз азыраак жол өтөрсүз. Менә тотып тор әле, мин утырыйм, пока потом сине. Акырын менә син моннан тот. Менә монда. Кара, менә булай тот, менә булай. Вот так, кәнәфигә утырам. Буда рөхсәт бирәләр бит, кайчан әле музейда рөхсәт бирәләр менә безнең кешеләргә. Машиналар карама деп әйттеңсең бит. Кайлар, кайттылар дисең. Ну, чәй юк инде, конечно. Кичә эчеп куйдык без чәйне, эчеп бетердек кичә, шуны күрәм. Ярый, шулай булды, рәхмәт сезгә. Торып тор. Так. Кичә бик яхшы сыйладылар. Кичә безне бик яхшы сыйладылар. Без шатланып көтмәгән ик аны, шундый дәрәҗәсе, оештырган дәрәҗәсе, шундый әйтер Казандагы оештырган кебек, шундый бик сыйфатлы булды һәммәсе.